Үткәне һәм бүгенгесе турында анда яшәүчеләрдән белешеп кайтты. Уфа елгасы ярында урманнар белән уратылган Араслан авылы Чиләбе өлкәсенең һәм Башкортстанның чигендә урнашкан. Туган якны өйрәнүче, укытучы Салих Хатипов үз китабында тарихчылар таныклыгы буенча түбәндәгеләрне яза. Җирлеккә 1659 елда күчем нигез сала һәм аның башлангыч исеме күчем булган. Араслан исеме белән бирегә 1663 елда күчеп килгән татар кешесе истәлегенә аталган. Авыл халкы үзләрен аның нәселе дип саный. Безнең авылның легендасы бар инде. Кунгурский татарин Арслан буякка кашып килгән, Строгановтарның кашып крещениянан кашып килгән. Буякта җир бит инде башкортларныкы булган. Алардан рөхсәт алганда үзе менә шунда башта салган заимка урнашкан инде. Кунгур татарлары дип санала безнең як. Революцияга кадәр авылда мәчет, аның каршында мәдрәсә эшли. Шуңа күрә биредә ул чорда дини белемле кешеләр күп булган. Төпкөл Арасланда да совет власты урнашкач, мәчетне ябып кибет буларак файдаланалар. 50нче елларда бинаны тулысынча сүтеп, бүрәнәләрен зират коймасындагы баганалар сыйфатында кулланалар. 13нче елны без үзебез авыл көче белән менә шу йортны сатып алып, мәчет итәргә уйладык. Авылдан, халыктан акча җыеп. Араслан мәктәбенең 90 еллык тарихы бар. Ул 1931 елда ачыла. 1937 елда 7 еллык, 1965 елда урта мәктәбе статусына ия. Һәм 1нче сыйныфтан башлап белем бирү рус телендә алып барыла. Татар теле предмет буларак укытыла. Башлангыч сыйныфларда 2 сәгать, уртанчы сыйныфларда 3 сәгать, өлкән сыйныфларда 1 сәгать кенә әдәбият кына керә. Кечкенәләрне инде өйрәтү бик авыр, чит ил теленә өйрәткән кебек өйрәтәм инде. Араслан мәктәбендә бүген 70 бала укый. Балалар саны елдан ел кими. Үз вакытында биредә укучылар саны 400-гә кадәр җиткән һәм барысы да бер авылдан булган. Балалар саны арту белән 31нче елда төзелгән бинага өстәп тагын 3 янкорма төзелгән. Моңа кадәр мәктәп утын белән җылытылган. Мондай түгәрәк мишләр барлыгы 20 урнаштырылган. Яхшы якка быел безнеке бик шундый куанычлы әйтим событие, отопление бездә эшләделәр. Барлык педагогик коллектив, яшьләре дә, олылары да бу мәктәпне тәмамлаучылар. Алар үз укытучыларының эш традицияларын дәвам итәләр, истәлекләрен кадерләп саклыйлар. 35 ел гомерен балаларга тәрбия һәм белем бирүгә багышланган, шуларның ширек гасырга якынын директор булып эшләгән Бөек Ватан сугышы ветераны Камалетдин Якуповка мәктәп диварында истәлек тактасы куелган. Авыл китапханәсе Бөек Ватан сугышы ветераны Шәмси Мөхәммәд Фәхретдиновның исемен йөртә. 1952 елга кадәр уку избасы буларак кына эшләгән китапхана өчен Араслан халкы фронтовик Фәхретдиновка йөкли. Китап фондын байытып, сугыш ветераны биредә 40 елдан артык эшли. Без китапхананың бүгенгесе белән кызыксындык. Бу русча китаплар безнең татар фонды бик аз. Мин 15 елдан бери бер китапта алганым юк. Вот сораучылар күп, балаларга да кирәк, дәресләргә кирәк, әбиләр сорыйлар, журналлар, конечно, выписывать итәбез. Но китаплар юк. Китап укучылары килә, татар телендә, именно татар телендә укучылары килә. Арасланда балалар бакчасы да бар. Хәйрул биредә 1964 елдан бирле эшли. Чебеш фирмасыннан эшләнгән детский сад. Лима Шамгонова иске бинаның фотосурәтен күрсәтә. Моннан 60 ел элек совхоз директоры Кошчыктан балалар бакчасы ясый. Балалар саны арткан сайын мәйданы да киңәя. 3 бинадан торган балалар бакчасы 2013 ел янгында юкка чыга. Главага яздык, шуннан Князь Петровскийга главага, шуннан алар как-то акча юк диләр, без яздык вплоть до Путинга хәтта. Шуннан безгә нәши детский садны төзеделәр. Яңа бина 50 урынга исәпләнгән. 900 квадрат метрдан артык мәйданда концерт залы, ял һәм уеннар өчен аерым зал, барлык шартлар да бар. 1,5-нан 7 яшькә кадәр барлыгы 20 бала йөри бирегә. Рәсми мәгълүматларга караганда 364 йортлы Арасланда 700-гә якын кеше яши. Тормыш нигездә шәхси хуҗалыклар хисабына.
Халыкның бер өлеше авылның социаль учрежденияларында эшли, биразы сәүдә белән мәшгуль. Төп өлеш пенсионерлар. Авылны саклап калу өчен эш кирәк ди 90 яшьлек Фатыйма Сәлимгәрәевә. Кайда тудык, кая үстек, шунда бала үстердек, балакайым. Картайып киттек, дөнья рәхәт, картайып киттек. Без авыл халкы эш яратады, эш кирәк. Заманында кыршылыктан тыш биредә терлекчелек, кошчылык, сарыкчылык булган. Хезмәт сөючән Арыслан халкы өчен җитәкчеләр авылда мәдәният йорты да сала башлаган булган. Төзелеш туктатылганга хәзер 30 елдан артык вакыт узган. Мәдәни чаралар элеккеге сарык фермасын клубка әйләндерелгән бинада үткәрелгән. 2014 елда ул янып китә. Мөхәррәмовлар гаиләсе үз акчасына яңа клуб төзиләр. Хәзер анда мәдәни генә түгел, спорт чаралары да уза. Бұл біздің бұт көрәш бара, бұт көрәш деп атала, біздің ул борын-борынгыдан килә. Башка бер кайда да кабатланмый торган уникаль традициялар һәм гореф-гадәтләр саклана Арысланда. Авыл белән танышканда безнең игътибарны бер йорт янында үзенчәлекле композиция җәлеп итте. Монда ничек тормыш? Тормыш булай бик әйбәт. Мин менә городка барып яшисем килмәй. Мин кайда барсам да авылыма тартылам. Шулай туган авылына тугрылыклы, үзенчәлеген мәдәнияттә дә, көн күрештә дә саклап калган, ата-бабалары мирасын киләчәк буыннарга тапшырырга омтылган максатчан кешеләр яши Арысланда. Чиләбе өлкәсе Нәзапеттер районыннан Гөлдар Хафизова, Тотарлар.